Татарстанның халық шагыйре, публицист, җәмәгать эшлеклесе Сибгат Хаким, Сибгат Таҗи улы Хакимов 1911 елның 4 декабрендә Казан губернасы Царево-Кокшайск йөзе, хәзер Татарстан Республикасы Әтнә районының Күлле-Киме авылында 2 крестьян гаиләсендә дөньяга килә. Туган авылында 7 еллык белем алгач, пионер вожатый булып эшли. 1931 елда Казанга килеп, Тат-рабфакка укырга керә. 2 курстан Казан педагогика институтына күчерелә. Беренче шигырьләре республика матбугатында 30 еллар башында басыла башлый. 1937 елда институтны тәмамлаганнан соң Татарстан китап нәшриятында Совет әдәбияты журналында эшли. 1938 елда беренче җырлар исеме белән яшь шагыйрьнең тәүге китабы дөнья күрә. Шул ук елда ул язучылар берлегенә кабул ителә. Сибгат Хакимның башлангыч чор иҗатындагы нечкә лиризм, хис, тойгы ихласлыгы, халыкчан образлылык, шигъри формадагы төгәллек алга таба тагын да камилләшә. Сугышка кадәр шигъри остазы Габдулла Тукайга багышланган Пар ат шагыйрьнең балачагы поэмалары басылып чыга. Әйтергә кирәк, Тукай темасы шагыйрь иҗатында аерым урын били. Ул Тукай образын аерым шигырьләрдә, шигъри циклда, поэмаларда гәүдәләндерә. 1941 елның июнендә Сибгат Хаким Кызыл армия сафларына алына һәм запастагы хәрби берәмлектә хезмәт иткәннән соң кыска сроклы курсларга җибәрелә. 1942 елның майыннан хәрәкәттәге армиядә. Бик Ватан сугышының канлы бәрелешләрендә, Ржев һәм Курск дугасындагы сугышларда катнаша. Фронттагы батырлыклары өчен Кызыл Йолдыз ордены һәм медальләр белән бүләкләнә. Хәрби хезмәттән 1946 елда утлар сулар кичкән Олпат ир булып айта. Сугыштан соң Совет әдәбияты журналында эшләвен дәвам итә. 1950 елдан язучылык эше белән профессиональ дәрәҗәдә шөгыльләнә. Сугыш темасы Сибгат Хаким иҗатының буеннан буена сузыла. Фронт шартларында солдатларның рухи көчен, хис кичерешләрен шигырьләр һәм тыгыз шигъри циклларда чагылдырган автор сугыштан соңгы елларда сугыш турында эпик колачлы әсәрләр иҗат итә. Курск дугасы, Дала җыры, Бакчачылар, Туга, Торыгыз Мусалар, Немец дәфтәреннән, Карловы Вары шигырьләре, Эзлиләр Европа буйлап, Куги шигырь поэмаларында сугыш күренешләрен дәһшәтле чын барлыгында җанландырган күрсәтү, драматик язмышларны тасвирлау, халык батырлыгы һәм милләт язмышы турындагы уйланулар, фәлсәфи фикерләр белән үрелеп бара. Ватан сугышы шагыйрьнең гуманистик тойгыларын, патриотик хисләрен тирәнәйтүгә, аның гражданин шәхес буларак чыныгуына, җитлегүенә хәлиткеч йогынты ясый. Сибгат Хаким иҗатындагы үзәк темаларының тагын берсе туган җир, туган халкы темасы. Аның күп әсәрләре туып үскән Казан арты төбәгенә, аның табигатына, кешеләренә, татар халкының хәзерге һәм үткән тормышына, туган телгә багышлана. Әдипнең поэзиясенә дөньяны оптимистик кабул итү, милли үзенчәлек, халыклар дуслыгына дан җырлау хас. Ул шулай ук татар әдәбияты вәкилләре, рус һәм күп милләтле совет әдәбияты, иҗат психологиясы турындагы әдәби публицистик мәкаләләр, күп санлы популяр җыр сүзләре авторы. Мәкаләләре һәм җырлары аерым җыентыклар булып басыла. Әсәрләре башка телләрдә дә дөнья күрә. Сибгат Хаким КПССның Татарстан өлкә комитеты әгъзасы, Татарстан Югары Советы депутаты, Казан шәһәр Советы башкарма комитеты депутаты, Татарстан Язучылар берлегенең идарә әгъзасы һәм Язучылар берлегенә кабул итү комиссиясе рәисе буларак гомере буе зур җәмәгать эшчәнлеге алып бара. Аның иҗади һәм иҗтимагый эшчәнлеге хөкүмәт тарафыннан югары бәяләнә. Тыныч тормыштагы казанышлары өчен ул Ленин ордены,
Октябрь революциясы һәм хезмәт кызыл байрагы орденнары белән бүләкләнә. 1960 елда КСРның Абдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә, 1970 елда РСФСРның Максим Горький исемендәге дәүләт бүләгенә лайык була. 1986 елда аңа беренчеләрдән булып Татарстанның халык шагыйре исеме бирелә. Сибгат Хаким 1986 елның 3 августында Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратында җирләнә. 1981 елда туган авылы Күллек Кимедә шагыйрьнең тормыш юлы һәм иҗатына багышланган музей ачыла. 2007 елдан Казандагы яңа урамнарның берсе аның исемен йөртә.